Бүген мин эшсезләргә психологик ярдәм күрсәтү курсларына килдем. Аралашу барышында резюме язарга өйрәндем. Эш бирүче белән сөйләшү ысулларына төшендем. Мәшгульлек үзәге аудиторияда бүгенге көндә билгеле эш урыннары булмаган гражданнар, өмет тулы күзләр һәм эшле булу хыялы. Елына 2 тапкыр уздырылучы эшсезләргә социаль адаптация, психологик ярдәме аларга әлеге ситуацияны йомшартачак дип өметләнәләр алар. Нужна и поддержка психологическая, да? Психологик ярдәм кирәк. Кешеләргә кайчак сөйләшкәндә үз-үзеңне ничек тотарга кирәклеген дә өйрәтү зарур. Резюме язганда да ярдәм кирәк була әле. Бүген үзәктә исәптә торучы эшсез гражданнар мондый чараларга кызыксынып йөри. Бу юлда алар психолог киңәшләрен игътибарлап тыңладылар, тыслаштыру уздылар. Психолог байтак кызыклы мәгълүмат бирде. Мөстәкыйль рәвештә эш эзләү, эшсез калганда ничек итеп депрессиягә бирелмәү юлларын өйрәтте. Юратлар, хатын-кызлар яшьләре төрле. Барысы да эш урыны табу турында хыяллана. Психологик ярдәмнең бик кирәк чагы. Тыслаштыру эшкә мохтаҗ гражданнарның мөмкинлекләрен ачарга, эш эзләүдә булган проблемаларны бәяләргә мөмкинлек бирә. Безработным гражданам мы предоставляем... Эшсезләргә без социаль адаптация буенча дәүләт хезмәте күрсәтәбез. Бу аларга үзлектән эш табу максатыннан бик кирәк. Повышение мотивации к труду. Мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать итүчеләргә ярдәм күрсәтүнең чаралары төрле. Психология темасына аралашу нәрсә бирә? Билгеле инде гражданнарда актив тормыш позициясе формалаштыра, дөрес итеп эш эзләү мөмкинлеге бирә дип саныйлар биредә.